Шундай үрнәк булырга тиеш, татар теле һәрбер кеше өчен үрнәк бирерлек итеп сөйләшергә кирәк. Сөйләшүдән кала тагын нәрсә? Эшләргә мөмкин. Менә аңлавымча татар сериаллары төшерергә кирәк. Сыйфатлы. Менә аннан соң без инде менә Сәйдә белән дә көрәшәбез. Ул садикта, телевизорда, планшетта анда бит инде урыс материаллары күп. Шуңа күрә без менә безнең теге сугыш бара. Мин аңа татарча сорау бирәм, ул миңа русча җавап бирә. Камераны төзәтәм һәрвакыт. Төзәтәм үз чиратыбызда без татарча мультиклар теге тәрҗемә итәбез. Миңа бик ошый. Мине я бандит, я нәрсә теге рольләрне алалар. Тавыш карлыккан булгач. Менә көн күрешкә кертәсе килә татар сүзләрен. Ну, монда хәзер бит инде без глобаль проблемаларны күтәрә алмыйбыз. Без вакыйгаларны түгел. Һәр кеше телне саклар өчен ул телдә сөйләшергә тиеш. Менә минем фикеремчә шул. Гади генә бит инде бер карасаң. Юк, ул менә бу телдә сөйләшеп кенә ул менә шул гади тел булып кына сакланмасмы соң? Гади сөйләм теле булып кына, урам теле. Ул гади сөйләм теле булып та сакланырга тиеш. Безнең татар теле гомумән ул теге урам теле белән бик аерылып бетми. Шулай бит инде. Менә мин үзем үз чиратымда сөйләшәм татарча, язам татарча җырлар, кемдер үз эшендә татар телендә башкара үз эшен. Менә шулай булганда, ул бит сез аңлыйсызмы, менә ул татар телен мин Казанга килгәндә, дип мин Казанда туган, авылда теге үсеп, кире Казанга килгәндә, гомумән Казанда татарча сөйләшүче юк иде, уялалар иде. Һәм ул вазгыять әзгенә үзгәрде. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Мин кирип теге күңел итеп бөтен кибетә апайлар исәнмесез дип әйтәбез дә, о исәнмесез дип. Һәм без аңлыйбыз, татарлар күп. Элек миңа гына шулай тоелгандырмы ул? Теге бөтен кеше урысча гына сөйләшәдер кебек иде. Юк, тыелмаган инде ул, шуннан да шулай булган. Кемдер уяла иде. Тыелган ук дип әйтеп булмаса да, иркен татарча сөйләшү җәмәгать транспортында. Уялалар иде. Урыс телендә сөйләшә белмәүдән уялалар иде. Бу нәрсә инде. Хәзер әзрәк кенә үзгәрде һәм без дөрес юлдадыр дип инде битереп карыйлар бит, битер алмыйлар. Ну татарларның телен битереп булмый инде. Татарларны битер алмаган кебек. Бетереп булмый дип намыда эш өндәвес исе килә хәтта син бу сүзләрне хуплап, һәм инде кирәйләнеп кайтасы киләм иҗатыңа, еш иҗат итәсең. Гомумән кемдер менә теге конвейердан чыгарган шикелле җыр өстенә җыр, һаман һәрдаим көне-төне студиядә ятып